Исламбаева исәнмесез, сез бүген Татарстанның атказанган артисты, үзегезнең улыгыз Данир Сабировның концертына килдегез. Үзегезнең хис-туйгыларыгыз белән бүлешсәгез иде. Менә бүген мен бик шатланып келдим концертка Ознакайдан, Адгуллар алып иштән. Менә минем унуска бүген Дания җырлаячак, Мәрьям акробатика күрсәтәчәк. Мен дә инде малай менә быел 10-нчы сезоны спорт темасына өзбек музыкасын өйрәнгән, шунда кушылып берәр музыка уйнарман дип торам инде. Мен бик шат инде. Менә безнең улларым, унускаларым шундый талантлы булганга. Әти булган көнегезне хәтерлисезме? Менә Данир туган көнне. Әлбәттә, хәтерлим инде. Бу 87-нче елда инде 1 февраль Данир Ознакайда туды. Мен Ухтада службада идем инде. Сезгә ничек хәбәр иттеләр? Ул вакытта телефоннар юк бит инде. Юк, ул вакытта телефоннар юк иде. Барыбер мен билдем инде, что 1 февральдә тугасын Данирның. Телеграмма килдеме или хат яздылар? Телеграмма килде. Әле ул вакытта Филүзә укыйды, әлбәттә. Мен Ухтада службада, шул вакытта инде безнең Данир туган иде. Сез Данирның менә үсмер чагында, бала чагында булачак артистны күрә идегезме? Данир инде шул бәләкәй чактан кружокларга йөрде. Ул бию кружогына менә бездә заменитик биюче бар иде инде безнең шул училищеда Маньоров. Ул бик талантлы бию өйрәтүче иде. Ул Данирны күрү белән әйтте инде. Менә бу малайны синең биюче чыгачак дип инде. Мен Данирны инде Дон физкультурага алып барганда Аслам Шакиров инде бер мостика ташлап карады. Бу малайның чемпион. Действительно менә Данир яшьләр арасында Татарстан чемпионы булды националь барбадан биюче. Менә шулай укырга киргәч инде Салаватка ярып инде юмор устасы булып кетте шулай. Без бик шат шуңа. Сез Данирның иҗат юлы сайлауына бер дә каршы булмадыгыз инде. Гадәттә безнең әтиәни каршы бит инде. Улыннан агроном ясамакчы. Ул вакытта юристлар модада иде. Сезнең андый теләгегез булмадымы? Юк, biz инде өзем укытучы буларак, biz инде шу бала нинди кәсепне сайлый, шунда өзенә нәрсә уши, шуның белән заниматься етсен дигән уйда булдык инде. Ул шул биюгә кергән иде, аннан Салават абыйны нитте дә, шул юмор нисенә көчте, тура бара менә шулай танылган җырчы булды инде. Без шат. Ознакайда сезне таныйлар менә, ой, Данирның әтисе дип килеп эндәшәләр. Шул менә Ознакайда гына түгел, менә Казанда, берәр районда, Казанда берәр мероприятие булса да, кеше килә, исәнләшә, Данирның әтисе дип, миңа инде бик шатлык минем өчен. Сез үзегезгә җырманга әвәсме? Мен шул үзбек уен коралларында уйныйм. Инде бүген менә бер уен, даирә уен коралында уйнап күрсәтәм, рубаб. Менә шундый уен коралларында уйныйбыз инде. Сезне бүген сәхнәдә күрәчәкбез димәк. Әлбәттә. Ярый, уңышлар сезгә, рәхмәт зур. Рәхмәт. Alkışlar Azeyli Mahmut Sensen benim dilberim berigen Canımın cananısı berigen Sensen benim dilberim